Милые женщины, поздравляем вас с 8 марта! Бузлы суга шешек тожлары шешеп -10 градуста бәкедә кыйнучылар кем дисәң, ул Әккәрәй авылы халкы булыр. Бүген алар монда 8 мартны бәйрәм итә. Елгага беренче булып Рәйсә Квакова керә. Аңа 84 яшь. Авылдашлары аны иң көчле хатын-кыз дип саный. Гомер буе иратлар белән колхозда эшләгән, фермада малларга азык ташыган. 40 яшендә тол калып, бер үзе 10 баласын аякка бастыра. Праздником! Спасибо! Киленне кайнана туфрагыннан ярала диләр, үзләренә охшаган, ире белән 40 градус салкында бәкедә кыйналар. Балачактан битне мин һәр вакытта иртән торып, салкын су белән юа идем. И хәзер үк шулай. Саулык беле картайга вакыт юк. Вода она сама тянет. Салкын су гел үзенә тарта. Без 25 ел кыйнабыз. Менә кайчак өйдә утырабыз. Нидер җитмәгән кебек. Мин абыйга шалтыратып, әйдә бәкегә төшик әле дим. Әни дә бездән калмый. Ваковларга кызыгып, авылның башка хатын-кызлары да кыйна башлый. Ольга Иванова беренче тапкыр бәкегә 13 яшендә чума. Шуннан бирле кышын йөзә. Салкын су ул тәнгә бик файдалы. Тән тиресен яшь килеш саклый. Шуның өчен без һәр вакыт яшь күренәбез. Әнә Людмила Архипова Зәй районыннан ук килгән. Моржевание очень хорошо помогает. Мин 2 ел гына кыйнам әле. Кышын авырмый башладым. Коронавирусны да йоктырмадым. Салкын суның тәнгә көч һәм дәрт өстәвен биргә йөреше һәркем яхшы белә. Моннан тыш ул иммунитетны ныгыта һәм кан йөришен яхшырта. Әмма күпләр биргә үзләрендә ихтыяр көчне тәрбияләр өчен йөри. Менә хәзер мин дә үземдә сынап караячакмын. Ширмешән кызлары безнең матурлык сире күтәренке кәефтә ди. Ә моның өчен салкын суга рәхмәт әйтәләр. Женщины, которые моржуют, никогда не стареют! Ширмешән районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.